Бөйек җиңүнең 75 еллыгына. Муса Җәлил. Вәхшәт. Поэмадан өзек. Алар җыйнап аналарны, балаларны кырга кудылар. Казыттылар чокыр, үзләре читтән көлеп карап тордылар. Аннан соң чокыр кырыена тезделәр дә хәлсез халыкны. Зур борынлы, ямьсез, бакыр күзле исерек майор өскә калыкты. Көн яңгырлы иде. Берсен-берсе этә-төртә кургаш болытлар иелделәр җиргә. Юк, бу көнне мин мәңге онытмам. Үзем күрдем, үз күзләрем белән, үкереп акты ничек елгалар. Балалар күк ничек үкси, яшен түкте ярсып җирана. Үзем күрдем, ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып, үксеп үпте үксез балаларын, соңгы кабат кысып, суырып. Нәфрәтеннән, йөрәк ачысыннан көзге урман шашып шаулады. Ишетелде шунда карт имәннең авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар куркып аналары итәгенә елап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың йөрәгеннән чыккан каргышны. Бер кечкенә бала яфрак төсле калтыранып, төелеп яшенә. Әнисенең итәк арасына бөдрә чәчле башын яшерә. Ул сарыла шашкан анасына, нәни күңле сизә, күрәсең. Аталар бит әнием, яшер мине. Әнием, бәгърем, килми үләсем. Ана иелеп, ике кулы белән күтәрде дә җирдән баласын, күкрәгенә кысты. Һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк парасын. Бала кинәт аңа ыргытылды. Ачы тавыш үзде йөрәкне. Мин яшисем килә. Әнием, җибәр. Әнием, җаным, бәгърем, кирәкми. Курыкма, балам. Курыкма. Хәзер бетә. Йом күзеңне. Күзең күрмәсен. Түз, балам. Хәзер авырттырмас та. Балаш тирләй җиргә күммәсен. Бала йомды күзен. Ак муйныннан кызыл тасма төште салынып. Ауды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып, сарылып. Күк күкрәде кинәт, җил сызгырды, җир елады кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар, нишләдең син җирем, нишләдең? Әйт син миңа, миллион еллар яшәп, син бакчалы, күлле, чәчәкле, күрдеңме тик бер кат үз гомереңдә мондый хурлык, мондый вәхшәтне? Күтәр илем хаклык байрагыңны, буяп җирнең канлы яшенә, үлем булсын нуры, ана канын, бала канын эчкән вәхшигә.